Яш йөрәкләр. Яшел Үзән районының Нурлат авылында яшәүче өлкәннәр үз төркемнәренә әнә шундый исем куйганнар. Яш йөрәкле өлкәннәр буш һәм ял вакытларын кызыклы да мавыктыргыч та итеп үткәрә. Хәбәрчебез репортажы. Әүвәл Скандинавия йөреше. Оннан гимнастика. Вверх раз, прогиб назад. Бу гадәти булмаган әбиләр көне. Алар өчен бәйрәм көне дә үзенчәлекле. Олы яшьтә булсалар да, йөрәкләре һаман 18дә. Бүген мавыгып сталык дәресендә катнашалар. Биргә күпләр килгән. Шәк-шәк телеңне тарлык тәмле булсын өчен нинди май һәм бал сайларга. Нишкәлекләрен әбиләр бик яхшы белә. Пенсияға шыққанда мен бек қаты қорықтым қортлықтан. Шул қортлықта мен айтам, нешік күннеріні уздырым екен. Енді бітті, менің ғұмырым, яшілігім бітті деп ойлаған ем. Но міне Ләлі Нұруловна ауылға қайтқаннан берлі, ол бізді нешіктір үйіштірді бір көлемге, бір сообществоға. И біз міне шул группада біз шун хәтләніп жүрейбіз. Ол жұмға күнін біз онда спорт комплексті жиынабыз. Уже понедельник келу білән біз енді күтәбіз. Яш йөрәкләр төркеме 6 ел эшләйенде. Бәйрәмнәрне бергә үткәрәләр, бергәләп сәяхәт итәләр. Бір-бірімізге шалтыратабыз. Бүгін күн матур, яшығық әлі урамға таяқлар білін, скандинавский таяқ білін. Чөнки ол шундай ходьба скандинавский бүттін организмға бире сәләмәтлек бире. Үпкәләргә дә, сөякләргә дә. Шуңа күрә ул таяклар белән без тырышабыз күп җөрергә. Җәйләрен җөрибез велосипедта, кышларын чаңгыда, таулардан шуабыз. Без җөрибез җыяу күбрәк, экскурсияларга, автобусларны нимат итәргә җөрибез. Берләшмәдә барлыгы 40-ка якын кеше. Шулай ук иратлар да бар. Төп оештыру чаралары хатын-кызлар җилкәсенә төшә. Чараларны бик яратып, мавыгып оештыралар. Алар бердән бетә кеше дигән шигырьгә тугрылык саклый. Фанис Мөхәммәтов, Ольга Дегтяренко, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Яшел Үзән районы.